Зәңгәр экрандар янына 4 май көне үзенең матур гомер байрамын билдәләүче Гөлнара Халит кызы Гафарованы сакырабыз. 45 яшьлек юбилее менән уны якындары тәбрикләй. Ямлы яз айында 4 майда Халит менән Дилараның кызы Гөлнара туа. Яз айында тугангамы инде уңган, егәрле, тырыш, кешелекле бала булып үсә безнең әсәебез. 1902 елда 1 класска бара һәм 1991 елда гел бишле билдәләренә генә укып, медальгә тамамлап, Стәрлетамак педагогия институтына укырга керә. Кулына диплом алып, Юмагужа касабаһына укытырга кайта. Бар йөрәк елыһын балаларга белем бирүгә багышлай ул һәм укыту барышында алсаклыгы, тырышлыгы менән үзенә ихтирам яулап ала. Әлеге көндә Морак авылындагы Зәйнәбиишева исемендәге мәктәптә башлангыч класстар укытучысы булып эшләй. Уны эшендә ихтирам итәләр. Әсәй, ниндәй мәгънәле һүз, күпме сер ята. Әсәй дип телебез асыла, кыен сакта әсәй дип илайбыз, шатлык килһә әсәй дип куанабыз. Әсәй дип әйткәс, авырлык килгәндә еңел була. Әсәйемдең йылы, надлы һүзләре, һөеп яратуы, йокымдан иркәләп уятуы, авыр сакта нык булып балам дигән кәңәшләре үткәс тә мәңге юелмас хатирә булып калыр. Нык яратабыз һине әсәебез. Дөньяның берниндәй зиннәтенә лә алыштыра алмаслык безнең әсәебез. 2 кызына, 2 улына һәм тормыш иптәшенә терәк тә кәңәшселә. Кадерле безнең туган көнең менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Һиңә якты нурлы көндәр, тыныс иртәләр, күтәренке көр күңел, рухи ныклык, сәламәтлек теләйбез. Балаларыңдың изгелеген күреп, тугандарыңдың якынлыгын тоеп, кадер хөрмәткә, шатлык куаныштарга төренеп гомер ит. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшегез Рәсүл, кызларыгыз Илнара, Гөлназира, улдарыгыз Рәсил һәм Денислам. Кеше килгәсәк дөньяга, күктә бер йондыз кабына, минең дә йондызым, яктырта юлымда. Ул тора язмышым хагында, күз бирә арыган сагымда, туры юл күрһәтә, адашып калганда. Күңелем нур, зарга тулганда. Күндәгенә минең йондызым, балкый язмышым күгендә. Еңел булма һалай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Күндәгенә минең йондызым, балкый язмышым күгендә. Еңел булма һалай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Еңел булма һалай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Йондызлар бик күп йыгында, минең дә йондызым барымда. Вакыт еткәс белмәм, күнәсәк бит улда. Нурдар сәсеп ергә атылар, һуңгы тапкыр юлды яктырды. Тик әлегә балкый минең башымда. Елата моңланган сагымда. Күңелгә минең йондызым, балкый язмышым күгендә. Еңел булма һалай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Күңелгә минең йондызым, балкый язмышым күгендә. Еңел булма һалай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Һәр кемдең бар үз йондызы, һәр кемдең бараһы үз юлы. Шатлыктары, кайгы, үз моңы, зарлары. Әгәр дә авыр хәлдә калһаң,
Turmuşqa ышанмас югалсам, уйымдыгым Еватыр ташлама. Ул мине яңгызым калдырма. Күңелгенә минең йондыгым, вакыятмышым күгендә. Еңел булма халай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Күңелгенә минең йондыгым, вакыятмышым күгендә. Еңел булма халай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Еңел булма халай юлым, мин бәхетле бу ергә килгәнгә. Мин бәхетле бу ергә килгәнгә.